Biz Советлар Союзы геройы Сабир Әхтәмов исемендәге Манзарас авылы мәктәбе укытучылары сезне авылыбыз буйлап сәяхәткә чакырабыз. Сәяхәтебезне авылыбызның тарихы белән танышудан башларбыз. Манзарас авылына зираттагы кабер ташлары буенча фикер йөрткәндә 17нче гасырның 2нче яртысында нигез салынган дип фаразларга мөмкин. Ул ике тау арасындагы Нурминкә елгасы буенда урнашкан. Таудан караганда авыл уч төбендәгедәй күренеп тора. Шуннан чыгып аңа Манзара, ягъни Манзарас дип исем кушылган. Авылыбызның кешеләре элек-электән игенчелек, мал асрау, умартачылык һәм башка бик күп төрле һөнәрләр белән шөгыльләнгәннәр. Һәрбер өйдә диярлек туку станоклары булган. Осталар алар ярдәмендә искиткеч шедеврлар тудырганнар. Үй эшләре җыйнак булган. Күп әйберләрне сандыкларда саклаганнар. Яшь кына өйләрдә берничә сандык булган. Безнең авылда эш сөючән, кызыксынучан, шөгыль белгән халык яши. Һәрбер өйдә диярлек милли киемнәр, туку станогы, бизәнү әйберләре, тукылган сөлгеләр, чигелгән әйберләр булган. Сугыш алдыннан 1941 елда 69 хуҗалык була. Тимер юл төзелгәч, берничә хуҗалык вокзал тирәсенә күчеп урнаша. Бүгенге көндә авылыбыз үсә бара һәм матурая. Манзарас хәзер Күкмара шәһәре белән кушылып тора. Хәзер исә сәяхәтебезне Манзарас мәчетендә дәвам итәбез. Манзараста мәчет авыл оешуга ук салынган булган. Аңа 1893 елда ремонт үткәрелгән. Аннары аны мәктәп итәләр. Бу бина 1949 елның декабрендә янып көлгә әйләнә. 1990 елларда дин иреге барлыкка килгәч, Фаяз абый Сафин юридик көчкә ия булган дини йорт төзү максатын куйды. 1997 ел башында мәчетне ачып, 5 вакыт намаз укыла башлый. Мәчет бүгенге көндә дә үзенең эшен дәвам итә. Монда намаз уку белән бер рәттән дин сабаклары да алырга мөмкин. Һәрбер авылның үткәне, хәзергесе һәм киләчәге аның мәктәбе белән бәйле. Мәктәп бар икән. Димәк, авылның да киләчәге бар дигән сүз. Инкыйлабка кадәр Манзарас авылының билем алу учагы булып мәдрәсә саналган. Мәдрәсәдә заманында Сырның һәм Татарстанның халык артисты Шәүкәт Биктимеровның әбисе укыткан. Ә бабасы авылның мулласы булган. Ә без сезнең белән хәзер Манзарас авылы мәктәбе каршында. 2007 елда әлеге мәктәпнең ачылышында ул вакытта Татарстанның премьер-министры вазифасын үтәгән Рөстәм Нургали улы Миннеханов үзе һәм Советлар Союзы геройы Сабир Әхтәмов катнаша. Ә 2010 елда мәктәпкә герой Сабир Әхтәмов исеме бирелә. Һәм туган якны өйрәнү музее да ачыла. Әлеге музейда легендар шәхеснең үзенә һәм авыл тарихына багышланган бай экспозиция белән танышырга мөмкин. Эксклюзив экспонатлар булып Сабир Әхтәмов тарафыннан музейга бүләк ителгән хәрби киеме, сәгате, кортигы һәм наганы санала. Мәктәп үзе дә герой исеменә тап төшермичә алга атлый. Районыбызның иң яхшы мәктәпләре рәтендә санала. Авыл халкының ял итү, аралашу урыны булып мәдәният йорты тора. Манзарас авылы халкы бик актив, мәдәни тормыш белән яши. Мәдәният йорты авыл халкының җыелып сөйләшә, аралаша торган урыны булып хезмәт итә. Биредә бию, театр сәнгате, җыр түгәрәкләре эшли. Көндез балалар, кич яшьләр өчен чаралар үткәрелә. Авылның асыл яр
йолдызчыклар ансамбльләре дә бар. Бина 1985 елда салынган. Бүгенге көндә анда төзекләндерү эшләре төгәлләнеп бара. Тамашачылар залы 150 кешегә исәпләнгән. Бинада китапханә һәм фельдшер-акушерлык пункты да бар. Ипи табын күрке. Иписез ризыкның бер тәме дә юк. Аның ваучыгына кадәр кадерле, ди татар халкы. Кибетләрдә нинди генә ипи юк бүген. Шулар арасында манзарас икмәген сатып алучылар да бихисап. Авыл һәм районыбыз халкын тәмле икмәк белән сыйлаучы ипи пешерү йорты 90нчы елларда ачылган. Аның беренче җитәкчесе Гарифуллина Ясира ханым. Манзарас ипи пешерү йортында җитештерелгән икмәк ризыклары Рәсәй һәм республика күргәзмәләрендә җиңү яуладылар. Чөнки авылыбыз ипи пешерүчеләре үз продуктларының сыйфаты турында нык кайгырталар. Тамыры өзелгән агачны акрын гына искән җилдә аудара. Ә минем тамырларым Күкмарада дип әйтә. Авылыбызның танылган язучысы, шагыйре, журналисты Захит Мәхмүди. Авылыбызның икенче йөзек кашы ул Кәүсәрия Галиуллина. Ул шушы йортта яшәде һәм иҗат итте. Сәяхәтебезне нәкъ менә аның шигыре белән тәмамлыйсым килә. Тау астында салкын чишмә. Кымнары сары иде. Туган авылым күңелемдә моң булып калыр инде. Сакланасың йөрәгемдә яшел тауларың белән. Сандугачлар сайрап торган зәңгәр таңнарың белән. Күз алдымда һаман тора миләшең, баланнарың. Кайда гына яшәсәк тә без синең балаларың. Дуслар, игътибарыгыз өчен рәхмәт. Безнең бай тарихлы Манзарас авылына рәхим итегез.